яшыгызны берип китегез әле. Ой, бисмиллахир-рахманир-рахим. Хатын кызларыбызга, Татарстаныбызның барысына да әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт төшенчәләрен аңлап яшәсәләр иде. Мунчага барган кебек шишенеп йөрмәсәләр иде. Радио, телевизорларга күкрәкләрен томаларга кирәк. Ислам динендә 3 бармак иллесе күрсәтелә, шәш, муен күрсәтелә, иң башыннан иңшә киелә. 4 почмаклы яулыкны уйлап тапканнар, кәҗә сакалы кебек шушылай бәйләп куйганнар да, ике яктан һава керергә тиешле булган. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәребез әйтә, Коръән укыганда макам белән матур итеп сулышлар алмыйча укыгыз дип өйрәтә. Шуңа күрә сулыш кирсен өчен безнең бурынгы бабаларыбыз шушы моданы уйлап тапкан. Яшьләр әле булай минем кебек яулыкны бәйләмәсләр, арттан яулыкны бәйләргә кирәк, матур итеп шарфик яулык түгел. Ашыграк булса әйбәт, кара түгел. Берсене бу күкрәккә төшерәсең, берсен артка төшерергә дә була. Инде хәзерге заманда 173 нация шәһәребездә яши. Алар үз диннәре белән, үз гореф-гадәтләре белән киләләр. Карага төренгәннәр, Казакъстан якларыннан, Үзбәкстан яктан килүчеләр. Без бит хатын-кызны сатмыйбыз, бездә андый йола юк. Бабаларыбыз ислам динен кабул иткән, үзебезнең гореф-гадәтегез булган дигән гарәпләргә, Ислам республикасыны оештырырга килгән гарәпләргә. Шуңа күрә хәзер куркабыз, мин инде шулай төннәр йокламыйм, уйлап ятам. Безнең үсә торган яшь буын шул карага төренгәннәрне ислам дине дип кабул итүләре бар. Бу бит дөрес түгел. Без халыкны сатмыйбыз, ихтыярына куябыз. Хәтта ислам диненә көчләү дә юк, аңлату гына бар. Шуңа күрә менә бу турыда онытмасак иде. Инде күлмәкләрне, киемнәрне күрсәткән чагында берәр косынка, я шарфик белән күкрәкне томаларга кирәк. Томалыйсы килмәсә, ул вакытта бу алып баручыны куарга кирәк. Конкурслар үткәрергә кирәк. Эшли торган милләте өчен Татарстаныбызның Татарстан сүзен хөрмәт итеп, халкыбызның гореф-гадәтләрен, динен, милләтебезне шушылай аңлап, аны үстерүгә, аның дәрәҗәсен төшермичә хезмәт итә торган булырга тиеш безнең хатын-кызларыбыз. Менә шул турыда безгә вәгазьләр кирәк. Вәгазьләрне әле ул турыда түгел, имамнарның үз эшләре бар. 1600-дән артык мәчетләребез бар. Дөрес, яшь имамнар өлгерде, әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә сеңлем кайда гына булсак та, әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт төшенчәләрен аңлатырга тиешле. Безнең Татарстан Республика исеме җиңел генә бирелмәде. 1990-нан 99 елга кадәр авыр тормышларны үткәрдек. Хөкүмәт башлыклары ул вакытларда йокламадылар, тирә-якта танклар тордылар. Бүгенге көне безнең кадерен белик. Чөнки безнең урамнарыбызда андый машиналар йөрмиләр. Ашарыбызга бар, торырга бар, икмәкләребез тутулы, кибетләребездә. Әлхәмдүлилләх. Укыйм дисәң, мәчетләребез бар, мәдрәсәләребез бар. Хөкүмәтебезгә бик рәхмәт, балалар үстерергә 3 ел бирә. Аның кадерен белүче юк бит. Менә шуңа күрә эшен кушып килде әле сезнең хуҗагызга. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рәхмәт, Сәйдә апа. Исән сау бул, ага биебез безнең. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгезгә. Рәхмәт, шулай тыңлагач күңелләрем күтәрелеп китә.